Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында. Урып җыюның кызган чагы Тукай районына республиканың авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры килде. Шын герой булып истә калачаклар. Шаллыда үлгән хәрбиләрнең туганнарына дәүләт бүләкләре тапшырдылар. Беренге кишер шүгендер Тукай районында уңыш җыюның кызган чырым. Иске Ерыклы авылында эш сәфәре белән республиканың авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры булып китте. Ул беренге кишер басуларында булды, шулай ук складларны карады. Тукай районы уңышы белән хезмәттәшебез дә танышып кайтты. Вот такой размер желательный, потому что механическая обработка здесь, механическая загрузка в этот, значит, и серьезный объем дает. Тукай районының танылган фермеры Менталип Миниханов бәрәңге уңышын күрсәтә. Үз хуҗалыгын ул 2000 елдан алып бара. Бәрәңге уңышы быел яхшы ди ул. Глазки глубокие, невыгодно, особенно Невский, значит, глубокими глазками идет. И поэтому, значит, они при очистке много потерь имеют и затратные. Иске Ерыклы авылында бәрәңге уңышы җыю бара, моңа берничә көн вакыт кирәк булачак. Татарстанда яшелчә хуҗалыклары күп түгел дип билгеләп үтте министр, ләкин күләмнәр яхшы. По картофелю, конечно, мы себя обеспечиваем полностью республика, но и есть на реализацию тоже практически такой же объем. Вот мы вот в данном хозяйстве у Менталип Смогиловича видно, вот и бабункера видно, и вот выкопали видно, что реально урожай есть. Урожай он видно здесь, что он 400 центнеров, он здесь минимум свободно есть, да. Тем более, да, вот хорошо, что есть полив. Площадь такой чистый, да. Нету никаких сорняков, это, значит, выше, чем на западе даже. Вот. Уже, значит, морковь созрел. Кишер әле җыела башламаган, ләкин инде уңыш яхшы дип әйтергә була ди фермер. Министр эш визиты кысаларында җыелган яшелчә складларында да булды. Соблюдаю всю технологию, лечебные процедуры, значит, подкормки, поддержка того же семенного материала. Можно достичь серьезных урожаев. Аллах шукр, мы уже вот в течение вот этих 20, теперь, значит, 4 лет, из года в год получаем нормальный, хороший урожай. Для этого, значит, чтобы вырастить овощи и картофель, необходимо, значит, орошение, поливные машины. Их надо держать в исправном состоянии. Җыелган яшелчәләр тиздән кибет киштәләрендә, ярминкәләрдә барлыкка киләчәк. Шулай ук мәктәп туклануы предприятиесенә дә җибәреләчәк. Прошлые года, буквально 3 года, у нас картофель и овощи, предприятия практически все сработали с убытком. Но несмотря на это, реализацию никто не остановил, продолжали. Вот этот год он немножко радует. Но в любом случае материально-техническую базу обновлять у предприятий надо. Хранилище новые тоже строятся. Фермер сүзләренчә, быелгы ел проблемаларының берсе кадрлар, тракторчылар, механизаторлар, йөк тиеү машиналарын йөртүчеләр җитмәү сизелә. Татарстан кырларында әле эш күп, алда кукуруз, көнбагыш һәм рапс уңышын җыясы бар. Лилия Гатина, Елена Камалова, Руслан Бакиров, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема берчесе яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8 939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Батырлыклары һәм үз-үзләрен аямыйча көрәшкәннәре өчен Чаллыда һәлак булган хәрбиләрнең туганнарына батырлык орденнары тапшырылды. Сугышчылар дәүләт бүләкләре белән үлгәннән соң бүләкләнде, чара тантаналар сараенда узды. Сугышчыларның якыннары янына шәһәр мэры Ноэль Мәхтиев килде. Хәрбиләрнең нинди булулары, аларның махсус операция зонасына ничек эләгүләре турында якыннары безнең төшердеркеменә дә сөйләде. Указом президента Российской Федерации орденом мужества посмертно награждены. Батырлык орденын алу өчен Будулай кушаматлы хәрбинең хатыны Ләйсән килгән. Аның сүзләренчә, өлешчә мобилизация игълан ителгәч, аның ире барысында тыныч кына кабул иткән. Сказал, я не могу не идти, я лейтенант. То есть он был офицером, ушел туда по мобилизации и погиб в декабре 23 года. Прошел это испытание самым достойным образом. Для меня он настоящий герой, я ему очень горжусь. Хотя мне это тяжело. Дәрәҗәле дәүләт бүләкләре 22 үлгән хәрбинең гаиләсенә тапшырылды. Хәрби бурычларын үтәгәндә батырлык күрсәткән һәм үз-үзләрен аямыйча көрәшкәннәре өчен аларны үлгәннән соң батырлык ордены белән бүләкләделәр. Я была за ним действительно как за каменной стеной. Самый лучший муж на свете был.
хороший, ответственный, очень хороший отец он был, замечательный. У нас 2 детей, он их очень сильно любил. Все время у него были вот такие патриотические слова. Мам, я и Чечню прошел, потом и на работу на чистку в Чечне тоже съездил еще раз на полгода. Кто, если не я? Специалист, он и сапер, и танкист. И получается, вот поэтому он как-то решил не остаться в стороне. Он не боялся всегда. Если позовут, он сказал всегда, пойду защищать Родину. Вот так он поехал, пошел. Бүләкләрне Чаллы мэры Наил Мәгъдиев тапшырды. Шәһәр башлыгы билгеләп үткәнчә, Чаллы хәрбиләре өчен геройлар. Алар соңгы минутларына кадәр үз антларына тугры калып, илне яклады. И вот сегодня, слушая гимн нашей страны, я поймал себя на мысли, они делают все, чтобы мы, граждане Российской Федерации, люди разных национальностей, могли бы всегда, во все времена, слышать свой гимн. Чара геройлар истәлегенә 1 минутлык тынлык белән тәмамланды. Алирия Гатина, Эльмира Гайнадинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Үйден балалар қолыннан жылылық білән. Солнышқа тірлекләндіру үзәгендә хәрбиләр өчен гуманитар ярдәм җыю буенча акция узам. Анда мөмкинлекләре шикләнгән балалар, хезмәткәрләр һәм ата-аналар катнашты. Хәрбиләрнең рухын күтәрү өчен алар чебурашкалар теккән һәм үлән шәйләре ясаган. Толырак алдагы минутларда. 13 яшьлек София әнисе Венера Шәрипова белән бергә хәрбиләр өчен үләннәр белән кара чәй ясый. Кыз һәр кашыкны бик тырышып пакетка сала. Солнышка тернәкләндерү үзәгендә тәрбияләнүчеләр хуш исә чәйне социаль көнкүреш дәресләрендә әзерлиләр. Мы же все люди, мы должны, одна большая семья, все должны друг другу помогать, поэтому мы ему помогаем, не остаемся в стороне. Как можем, кто как может, так и помогает. Мы вот так можем. Мәтрүшкә Иван чәй, кара җиләге яфраклары, сары мәтрүшкә чомбыр, хәрбиләр өчен үләннәр, цитрус кисәкләре белән чәйләрне хезмәткәрләр Солнышка тернәкләндерү үзәгенең ата-аналары һәм тәрбияләнүчеләре июньдә әзерли башлаган. Многие с дачи приносили. У многих уже дома была сушеная, то есть они уже в начале лета травку насушили, приносили так. Но вот знаю, замдиректора у нас, она приносила тоже, ездила за грибами, в лесу находила. Хезмәт буенча инструкторлар белән бергә балалар хәрби хезмәткәрләр өчен аларны саклаячак чебурашкалар ясыйлар. Танылган Россия персонажын флистан тегәләр. Эченә тутыру өчен ата-аналар китерә торган кирәксез киемнәрне кулланалар. Вот делали сами фурнитуру. То есть это были полубусины, покрасили в черный цвет, приклеили на фетр. То есть все здесь ручной работы практически, кроме замочков. Все остальное уже то, что у нас было, из того и делали. Мы для игрушек покупаем, игрушки делаем тоже здесь с ребятами. И покупаем для игрушек таких вот глазки, еще что-то. Шулай ук тернәкләндерү үзәге хезмәткәрләре һәм ата-аналар шәхси гигиена әйберләренә дә акча җыйган. Алар арасында шампунь, дымлы салфеткалар, теш щеткалары да бар. Һәр тартмага хатлар да салына. Это у нас на этот год уже 3-я акция. Раньше мы собирали жестяные банки, тоже собирали одежду, все необходимое, это первой необходимости, медицинские такие принадлежности. Мөмкинлекләре шикләнгән балалардан, ата-аналардан һәм хезмәткәрләрдән гуманитар ярдәм тартмаларын якындагы көннәрдә без бергә волонтерлык үзәгенә җибәрәчәкләр. Лилия Гатина, Ләйсән Габдрашитова, Артем Колесов, Яңалыклар. Төрле үлчәмдәге һәм уңайлы модельләр арзан бәядән сатыла. Белорус аяк киемнәре күргәзмә ярминкәсе үз коллекциясын көзге туфли һәм ботинкалар белән тулыландырды. Өстәвенә Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары төрек текстилен дә сатып ала. Сезнең Муса Җәлил урамы 55Б, Үзәкрәт, Сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча көтеп калалар. Для больных ног, вот, допустим, это самая очень удобная обувь. И я вот купила зимние сапоги и очень довольна. Это самое, мне удобно. Проблемалы аяклар чыгып торган сөякләр яки киң табанлылар өчен шишелеше бар Белоруссиядә җитештерелгән аяк киемнәре. Өстәвенә хәзер күргәзмәдә ир-атлар өчен дә, хатын-кызлар өчен дә көзге коллекция, туфлиләр һәм ботинкалар күп. Верх данной модели
Сделан по особой технологии софт, что обозначает мягкость. Эти туфли облегают вашу ногу как домашние тапочки и представляют удобство при ходьбе. Имеют лазерную обработку, что придает им мерцающий эффект. Подошва вулканизирована. Такое крепление делает обувь влагоустойчивой, а также легкой и гибкой. Түрік текстилі турында да ұнытырға ярамый урын жир комплектлары, міндерлер һәм юрганнар, искиткіш сыйфатлы плетлары барысы да бір урында. Состав ткани для постельного белья полностью натуральный. Здесь присутствуют только хлопковые нити высокого качества. Для пошива постельного белья используется полотно с плотностью расположения нитей 120-150 грамм на метр квадратный, что обеспечивает хорошую мягкость и прочность белья. Легко поддается глажке и делает ваш сон приятным и комфортным. Беларуси ая кимнәре һәм текстильны Муса Җәлил урамы 55Б үзәкрәт сәүдә үзәге элеккеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча сатып алырга мөмкин. Бүгінгі нашылар, мен Роза Хабибулина сіздің білен сау болашам, исән сау болағыз. Народный артист России Константин Райкин. 15 октября. ДК «Энергетик». Центр занятости населения приглашает 3 октября на ярмарку вакансий. Молодежный центр НУР 102. Начало в 10 часов. Эй! Пропала искра в отношениях? Пригласи даму в театр!